Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hörmətli televizor qarawçılar. Efirdə birgə-bir tapşırığı. Әлеге тапшыруда biz хәзрәтләребезнең тормыш һәм дин юлларын өйрәнәбез. Кеше юлы гомере ул тулы бер китап. Һәм аның һәрбер бите бер-берсеннән аерылып тора. Хәзрәтләребезнең дә тормыш һәм дин юллары төрле. Ләкин аларның һәрберсендә шушы дингә килү юлы тарихы берләштерә. Бүгенге чыгарылышта исә без мәркәзебезнең Баш имам мөхтәсибе, Казан шәһәренең Куддус мәчете имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Вәлиуллинның тормыш һәм дин юлын өйрәнербез, иншаллах. Бергә-бер тапшыруын Казан шәһәренең баш имам мөхтәсибе, мәркәзебезнең Куддус мәчете имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Вәлиуллинның эш кабинетына башлап җибәрәбез. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Rüstem Hazret. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rüstem Hazret, әлеге тапшыруны сезгә дә, безгә дә уңышлы башкарып чыксын өчен Аллаһ Тәгалә дил ачкычлары бирсен иде. Амин. Һәм беренче сорауга да күчәм. Хәзрәт, Куддус мәчетенең тарихын сөйләп китмәссезме икән безгә? Нинди тарихка ия мәчет шушы күркәм бина? Әлбәттә, бу мәчетнең барлыкка килүенә безнең менә бу мәхәллә барлыкка килүендә беренче көненнән үк монда катнашырга Аллаһ Тәгалә шул бәхет насип итте. Үз вакытында монда бу мәхәлләдә, бу урында яшәүче кешеләрнең арасында имам-хатибта ихтияҗ бар икәнлеген аңлау барлыкка килгән һәм араларыннан бик үҗәтләре булганнары бер-ике кеше әлбәттә үзләренең яшәгән урыннарында мулла булуын, имам-хатиб булуы турында кайгырту сәбәпле izlənüge verilgenler. Мен ул вакытта иман нәшриятында эшли торган хезмәткәр идем. Һәм иман нәшриятында эшләгән вакытта сирәк булса да безнең инде таулы дип әйтик, менде татарча, урысча Нагорный бистәсенә андагы булган мәчеткә мине еш кына җомга үткәрергә чакыралар иде. Шунда бу мәхәллә монда яшәүче халык белән таныштык. Әлбәттә, теге Аллаһ Тәгалә шулай күңелгә салган да инде, менә шунда берәр дини йорт булса, Аллаһ Тәгаләнең йорты булса, күркәм булыр дигән фикерләр килә иде, ләкин шуның кадәре Аллаһ Тәгалә мәчет насыйп итер икәнлеген мин ул елларда 2003 елның ноябрьләрендә, 2004 елның гыйнвар айларында күз аламый да идем. Ул вакытта яшь специалист иман нәшриятында кабатланам хезмәт куя торган кеше идем мин. Безнең теге әйтәләр бит пәриләр туры килде. Минем монда чакырган кешеләрнең дә минем дә аларга мугамәлә яхшы булып чыкты. Бер-беребезне тиз аңларга өйрәндек. Әлбәттә, алар үзләренә монда чакырдылар да фақат имам-хатибыбыз булыгыз, имамыбыз булыгыз дип әйттеләр, муллабыз булыгыз дип әйттеләр. Һәм шушы тулай торак монда якыннан тулай торак бар. Шу тулай торакта теге турдан тур әйткәндә элеккегечә Советлашуындагы кебек өйдән килеп мәҗлескә алып китәләр иде. Теге мәчет юк иде ул вакытта. Менә шушы җирлектә яшәгән хәлле кардәшләребез, хәлле дусларыбыз, хәзер без дуслашып биттек инде, дуслар, хәлле дусларыбыз элемтәгә чыгып, менә монда үзебезнең бистәдә мәчет төзибез дип идея килде. 2009 елның башында. 2009 елның башында, гыйнвар, февраль якларында шундый фикер әйттеләр миңа. Инде син официаль имам-хатиб булыр идеңме, әгәр дә без сиңа тәкъдим итсәк диделәр. Һәм шулай итеп, март айында 2009 елны март айында бу җирлектә официаль мәхәллә оешты. Әлбәттә, теге Минюсттарда, теге салым алу органнарында регистрация даталары төрлечә бардан да, ләкин асылы шул мартның урталары яки ахырлары дип истә калган минем. Шул көннән инде официаль мәхәллә барлыкка килгәннән соң егетләргә әйттем, егетләр бик зур эшкә тотындык. Бәтә җитди булырга туры килә. Шулай итеп, Алла рәхмәте белән 2009 елда мәхәллә оешканнан соң мәчет төзүгә хәзерлек башланып, манараларны алып кайтканнан соң ясиннәр укыдык. Әле җирдә яткан килеш ясиннәр укыдык. Менә
ничә ай бар, мәсҗиднең ничә ай күтәрелгән бинасында һәрберсенә ясиннар, азаннар әйтелгән. Кыймадагы ничә айлар бар, бөтенсенә ясиннар укып, шундый бер зур эшләр алып барылды. Азандар әйтелде, Коръәннәр укылып, төзелешкә тотындык. Һәм Алла рәхмәте белән бер ел ярым дигәндә 2012 елны безнең инде мәчетебездә намазлар укып була иде, укый башладык намазлар. Шуннан бирле, Алла рәхмәтенә шөкер, мәчетебез халыкка хезмәт куеп килә. Сез кайда һәм кайчан тудыгыз, нинди гаиләдә үстегез? Тамашачыларыбызга да бу бик кызык булыр иде дип уйлыйм. Мин теге Казан шәһәрендә туганмын, дип беләм инде, әлбәттә. Һәм безнең хәзерге телдә әйткәндә, теге татар телендә әйткәндә, интеллигент гаилә дип санала инде ул, укытучы гаиләсендә үстем. Ләкин укытучы физкультура фәне укытучысының гаиләсендә үстем. Әним безнең өйдә безне тәрбияләде инде. Ул теге үзе башта Казанда радиоприборда заводында эшләгән булса да, ул шактый гына эшләп, шушының буенча хәтта пенсиягә чыкса да, ләкин ул мин беренче бала, аннан соң мәрхүм энекәшем туган иде. Ул мәрхүм булды инде, моннан шактый 200 ел элек. Һәм шундый кызыклы гаиләдә тудык инде без, үзенчәлекле гаилә. Теге biz benim için бик кызык һәм йылы хатирәләр калдырды минем кечкенә чагым. Имам хатибларны хәзрәт без бар тик тәртипле, үрнәк кешеләр генә әйтеп күз алдына китерәбез. Балалар төрле була. Сез кечкенә вакытта нинди бала идегез, Рөстәм хәзрәт? Үземне бик кечкенә вакыттан минем исемдә, үземне хәтеремә таянсам, әле исемдә миңа 4 яшь вакытта кешегә 4 яшь дип күрсәтергә уңайлы булмаганга күрә, миңа 5 яшь тулса ярар иде, булай дип күрсәтергә уңайлы дип әйтә. Шул үземне кулыма карап әйткәннәрем исемдә. Үзем әйткәннәрем исемдә. Шуңа күрә үземне 4 яшьтән үк истә дип әйтә алам. Һәм мин теге шук булган дип әйтсәм, шук булмаганмын дип беләм инде. Мин бик салмак кеше идем. Табигатым белән бу мәсьәләдә минем табигатым үзгәрмәде. Инде теге бик тиз арада үземә максатлар куярга өйрәндем. Менә ул сәләтне миңа Аллаһ Тәгалә биргәнне мин мең шөкер. Минемчә шушы сәләтемә таянып, бөтен ирешкән уңышларымның төп теге тышкы сәбәбе, ички сәбәбе Аллаһ Тәгалә булса, тышкы сәбәбе максат куярга өйрәндем. Менә максат куя белгән кеше миңа калса, ул дөрестән дә аңа уңышлар яуларга җиңелрәк дип саныйм мин. Хәзрәт, динебездә дә гыйлем алу иң мөһим күнекмәләрнең берсе булып тора. Сезнең мәктәп елларыгыз ничек узды? Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин яхшы укыдымы мәктәптә? Мәктәптә укуга килгәндә мин мәктәптә белем алырга бик ярата идем. Минем беренче класстан алып, беренче сыйныфтан алып, инде 3нче сыйныфка кадәр, 3нче сыйныфны тәмамлаганча кадәр мин әлбәттә 4-легә, 5-легә укып бардым. Һәм миңа күңелемә җиңел иде, укырга да җиңел иде. Һәм инде анда безнең ниндидер реформа кебек нәрсә булдымы, мин аны аңлап бетермәдем. Безнең 4нче класс дигән төшенчә булмады, без 5кә шунда ук күчтек, 4-не укымыйчан. Шуннан соң минем бераз генә теге күп мәсьәләдә аңлашылмаучанлыклар барлыкка килде дә, әлбәттә мин инде шушы 3-легә укучылар рәтенә кердем. Ләкин минем алга куйган максатларыма дөресен әйткәндә динебезне өйрәнергә теләгем минем бик тирән иде. Имам хатиб булу максаты белән түгел, үзем аңлар өчен, нәрсә икәнлеген аңлар өчен минем теләгем бик зур иде. Шуңа күрә инде мин мәктәптә укыган, ирешмәгән уңышларыма бик кайгыга бирелми идем. Әлбәттә, 3-легә укыйдым, ләкин шуклык сәбәпле түгел, теге кирәксенмәү сәбәпле. Рәхмәт хәзрәт. Дөнья фәннәренә кирәксенмәү сәбәпле.
Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин балачакта кем булу турында хыялланды? Әгәр дә ул Куддус мәчетенең имам хатибы, Казан шәһәренең баш имам мөхтәсибе булмаса, кем була ала иде? Мин мәктәп елларында, мәктәптә укыганда безнең татар теле һәм әдәбиятына килгәндә, без Совет мәктәбендә укыдык бит инде. Анда мулла образы тискәре образ иде. Ул хәзер дә әле кызганычка каршы ул авырудан без котыла алмыйча яшибез, ләкин мулла образы без мәктәптә укыганда тискәре образ булу сәбәпле мин үземнең зиһенемдә, хыялларымда имам хатиб булуны күзә алмый да идем. Минем дини өйрәнергә теләвем динебезне аңларга теләп, аны башкаларга да аңлатырга мөмкинлек табу иде. Асылдагы максатым. Һәм шуңа күрә үземә һөнәр буларак якын күргән һөнәрләр ул иң беренчесе мин поездларны ярату сәбәпле мин машинист булырга кызыга идем. Машинистның ярдәмчесе булырга кызыга идем. Бу инде бик кичкенә, ләкин бик озак минем күңелдә яткан хыялымда булган һөнәрләр икесе. Анда миңа әни аңлаткан иде инде, аның ди машинистка фәлән таләпләр, аның помощнигына фәлән таләпләр. Помощнигына күбрәк, үзенә әзрәк ди. Машинист зуррак кебек күренә, ул теге важныйрак кебек күренә, ләкин аның помощнигына, ярдәмчесенә таләпләр зуррак икәнлеге мине гаҗәпсендерде. Бу кичкенә вакытта без теге 1-2 классларда укыган чорда. Аннан соң инде үсә мин кызыктым хирург та булырга, тешләрем авыртканда стоматолог булырга да кызыктым. Кешенең тешләрен авыртмыйча гына алам дип әйтә идем. Улар исемдә минем. Аннан соң инде тарих укытучысы булырга да кызыктым. Ник дисәгез, бер ара мин мәктәптә эшләргә дә, эшләүне дә күз алдым. Бу дөрестән әйткәндә, мәдрәсә елларында, мәдрәсәдә укыган елларда минем шундый хыялым да бар иде. Тарих укытучысы булып эшләрмен дип. Соңрак хәтта хезмәт укытучысы булырга да була, әгәр дә бу сферада ниндидер бер файдалы эш калдырырга теләсәң дигән хыяллар белән дә мин йөреп алдым. Инде теге дөньяви һөнәрләр арасында минем финишлы булганы ул да булса юрист булырга теләк. Ул минем 5нче класстан алып бер әти вафат булганча кадәр ул хыял барды. Бер 20 яшьләренә хәлек теге алсак, түгәрәкләр 20 яшьләренә кадәр мин дә юрист булырга кызыктым, кызыгып бирдем иде. Кызык әйбер генә әйтеп үтәм, Мөхәммәдиядә укыган вакытта, мәдрәсәдә укыган вакытта, соңгы курста укыганда мин ул вакыттагы тел белән тикенде Казан дәүләт университеты, урысча КГУ бит инде. Казан дәүләт университеты, дөресен әйткәндә, Владимир Ульянов Ленин исемендәге Казан дәүләт университеты, андагы юридик факультетка керер өчен мин 5нче курста укыганда хәзерләү отделениесендә укып бирдем бер уку елы. Тапшыруыбызны блиц тыраштыру өлешен аяк басабыз. Рөстәм хәзрәт, әлеге өлештә сезгә 2 вариант биреләчәк һәм сез алар арасында бар тик берсен генә сайлап алырга тиеш буласыз. Әзермесез? Әзер. Беренче категория буш вакыт яки хобби категориясе. Рөстәм хәзрәт, китап уку яки спорт белән шөгыльләнү? Китап уку иде элегрәк, хәзер спорт белән шөгыльләнү якынрак. Ник дисәгез, хәзер инде минем яшьтә күбрәк стыкынырга кирәк. Спорт дигәндә мин ходьбаны яратам, шуның белән шөгыльләнәм. Хәрәкәт итү төре категориясе. Велосипедта йөрү яки машина йөртү, Рөстәм хәзрәт? Эшкә кирәк машина йөртү туры килә инде. Былай шәхси үземә булдырылган вакытта велосипедны яратам мин. Гаилә категориясе. Үзең уңышка ирешү яки балаңның уңышка ирешкәнен күрү, хәзрәт? Әлбәттә, аларның уңышка ирешкәнен күрү әһәмиятлерәк. Ул, ник дисәгез, ул безнең уңышның фундаменты. Рәхмәт. Гомер категориясе. Яшь калу яки тәҗрибә туплау, Рөстәм хәзрәт? Яшь калу якынрак, ләкин нишләп тә булмый, күпме генә күңелең яшь булса да, тәҗрибә туплана. Баш бәргән саен күрәсең. Шундый кызыклы җавап.
Гыйлем категориясе мөһим категория дине без өчен дә хәзрәт. Остаз булу яки сәләтле шәкерт булу Рөстәм хәзрәт. Сәләтле шәкерт булырга тырышабыз, ләкин телисеңме, теләмисеңме, инде вакыт үткән саен бик үк оста булмасаң да остаз булырга туры килә. Һәм финал категориясе Рөстәм хәзрәт уңышлы бүген яки якты киләчәк. Якты киләчәк әһәмиятле, ләкин бүген нәтиҗәле эшне таләп итә якты киләчәк. Исегезгә төшерәм, эфирда бергә бер тапшыруы. Безнең бүгенге кунагыбыз Казан шәһәренең баш имам мөхтәсибе, мәркәзебезнең Куддус мәчет имам хатибы Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин. Рөстәм хәзрәт, без Куддус мәчетенең күркәм намаз залына үттек. Хәзер димәк сезнең дин юлыгыз тарихы турында сөйләшер мизгелләр килеп җитте. Рөхсәт итсәгез беренче сорауны биреп узар идем. Рөстәм хәзрәт, кайсы мизгелдә дин юлына килергә уйладыгыз? Көйле юлыгыз озын катлаулы булдымы? Әллә һич уйламаганда дин вәкиле булдыгыз да куйдыгызмы? Әлбәттә, дин юлына килү минем ул берәктән озын да, берәктән кыска да булды. Үземнең шәхси яктан килгәндә, динебезне аңларга теләк минем бик иртә туды. Бу инде әле мәктәпкә кергәнче үк дип әйтеп була. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә бармы, юкмы, нәрсә дигән сораулар күңелгә килгәннән соң, әтинең әтисе инде безнең якта әйткәндә бабай дип әйтәбез, кайбер якларда дәват итәләр. Аңа сорауларымны бирәйдем. Ул әлбәттә иман мәгънәләрен кыска гына үзе белгән рәвештә аңлатып биргәннән соң мин дөрестән дә Аллаһ Тәгалә бар икәнлеген үзем өчен аңладым. Шуннан соң инде әлбәттә аның нәрсә бездән таләп иткәнлеген белү мине кызыктыра башлады. Һәм шуны аңлар өчен динебезне өйрәнергә кирәк икәнлеген аңлагач, безнең Алла рәхмәтенә шөкер инде миңа 15 яшь дигәндә Казан шәһәрендә 14 яшь дигәндә дөресрәк була, Казан шәһәрендә Мөхәммәдия мәдрәсәсе ачылды. Һәм әлбәттә 9 класс битергәннән соң киләсе елга 15 яшьне тутырганнан соң Мөхәммәдия мәдрәсәсенең бусагасын атлап керергә Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Һәм шуннан бирле дип әйтеп була инде дингә хезмәт башланды. Безнең ул чорда специалистлар бик юк дәрәҗәсендә булганга күрә, безнең моңа кадәр 10 яшеннән мәчеткә йөри башлаганымны алсаң, безнең ул вакытта озаклап укып йөрергә вакыт юк иде. Мәчеттә укып йөргәндә дә шунда ук динебезне өйрәнеп, башкаларга да сабак бирә башладык. Һәм инде әлбәттә мәдрәсәгә кергәннән соң беренче курсны укып бетерүгә җәй каникул буе әлбәттә авылыбызның мәчетләрендә, авылларыбызның, районыбызның, авылларыбызның мәчетләрендә дәресләр бирүгә без тотындык ул вакытта. Шуңа күрә дин юлына үземнең килүемнең мин бик иртә дип саныйм, һәм Аллаһ Тәгалә мине аңа аерым шөкер юк барга яшь вакытымны корбан итәргә бирмәде. Рөстәм хәзрәт, әлеге намаз залында гаилә турында да сорау биреп китмәсәм дөрес булмас. Сорау шундый. Динебездә гаиләдә чын ир һәм әти Рөстәм хәзрәт нинди булырга тиеш ул? Һәм бүгенге вазгыятьтә моны чынга ашырып буламы соң? Әлбәттә, чын ир һәм әтинең мисалын безгә пәйгамбәребез һәм халифәләр калдырган. Әлбәттә, нинди имам хатиб нинди генә идеаль булырга тырышса да, аның үзенең тормышында бөтен берне идеаль рәвештә булдырып бөтү булмас инде. Ләкин монда нәрсә асыл булырга тиеш дигәндә, асыл ике бердән торырга тиеш: мәрхәмәтлек һәм гаделлек. Мәрхәмәтлек һәм гаделлек, ләкин мәрхәмәтлек үстен булырга тиеш. Мәрхәмәтлеккә таянса гына гаилә чәчәк атып яши. Һәм әлбәттә мәрхәмәтлек булырга тиеш ир кеше буларак та, хатынына карата, әти кеше буларак та, балаларга карата мәрхәмәтлек өстен булырга тиеш. Ләкин үз араларында аларның мөнәсәбәтләре туры булсын өчен араларында эшне корганда, эш иткәндә гаделлекне дә югалтмаска кирәк. Шуңа күрә шу ике бердән тора. Әлбәттә, моны без үзебезнең тормышыбызда эшкә ашырырга тырышабыз. Чын барлыкта ничек буласын, нәтиҗәсен кыямәт көндә күрәчәкбез.
Рөстәм хәзрәт, без күркәм, чын мәгънәсендә матур Куддус мәчетендә утырабыз. Әлеге мәчетнең мактаулы имам хатибы исеменә Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин ничек килде? Һәм әлеге вазифадан сезнең күңелегездә горурлык хисе бармы, Рөстәм хәзрәт? Монда горурлык дигәндә күбрәк җаваплылык хисе бар инде. Ахырдан башлыйм. Монда килебеләгенчә булды. Бу мәхәллә халкы үз вакытында аларның бер өлеше вәкилләре инде үзләренең бистәләрендә монда имам хатиб булуын теләге белән яна башлаганнар. Ул вакытта алар үзләре дә теге динне аз беләләр иде, ләкин безнең татарча әйткәндә инде безнең авылда имам хатиб булсын дип күңелләре янучы кешеләр барлыкка килгән иде. Алар минем белән танышканнан соң шул тәкъдим ясадылар. Безнең монда буласыңмы дип мәчет төзелгәндә түгел, аннан алда әле 2003 елның ноябрьләрендә булды бу хәл. Әлбәттә мин ризалык белгерттем дә, шуннан бирле шул урында әлбәттә динебезне өйрәтергә тотындык инде. Ниһаять шул якта, менә шушы урында үзләренең йортлары булган кешеләр хәлле булу сәбәпле шунда мәчет төзергә теләкләрен белгерткәннәр. Һәм Аллаһ Тәгалә насыйп итте аларга, алар мәчетне төзделәр дә. Инде монда безнең дин дәресләре бирү һәм мәчет булганчы дистәләгән кеше инде намаз укып йөргәнгә күрә, бу халык бөтен әйләнә-тирәдә намаз укып йөргән һәм иң якын Таулы Нагорный бистәсендә йөргән халык үзебездә мәчет ачылганнан соң үзебезгә йөри башладылар. Шулай булып чыкты бу. Горурлык дип ул теге горурлык хисенә килгәндә белмим, куаныч бар. Асы дөрес. Рөстәм хәзрәт, сезгә сокланалар. Татар халкы хәзрәтләрне, имам хатибларны ярата. Бу сер түгел. Аларда чиста кеше күрәләр, әүлия күрәләр. Хәтта шуңа барып җитә. Ә чынлыкта имам хатиб ролендә яшәү бу дөньяда никадәр җаваплы һәм мәчеттә имам хатиб булып эшләү ул Рөстәм хәзрәт нинди эш? Ул әүлия булырга кирәк. Һәрбер мусламан кеше әүлия булырга кызыгырга тиеш. Әлбәттә. Монда теге ясалма суган суфилык турында сүз бармы? Ниндидер теге кеше мине мактасың дип теге андан соң кайбер ишеткәнем бар, төрле ниләр белән берәр кеше турында берәр мәгълүмат ала да инде аңа Аллаһ Тәгалә ишеттергәндәй аңа әйтеп сыкландырулар, булар бөтенесе кирәкмәгән эш булып санала инде. Хакыйкый әүлиялыкны әгәр дә әйтсәк, без инде динебездә килгән кем ул әүлия булырга тиеш дигәндә, әүлия булырга тиеш кеше кем ул әүлия? Ул диндә истикаматлы булган дигән сүз. Истикамат дигән сүз нәрсәне аңлата? Динне тоту, динне тотып яши алу. Бу бик авыр йөкләмә. Син бигрәк тә имам хатиб булсаң, бу икеләтә авыр йөкләмә. Ник дисәң, сине контроль, әгәр дә кеше имам хатиб булмаса, аның өстеннән Аллаһ Тәгалә генә карап торган кеше белеп яши. Ә инде кеше әле имам хатиб та аннан соң хәзер агарту диләр инде ул мәгърифәт иясе. Мәгърифәт иясе дә булса, аңны әле күзәтеп тора халыкта. Бу әлбәттә авыр инде, авыр йөкләмә булып санала, ләкин ниятең дөрес булса, максатың дөрес булса, һәрбер әйберне Аллаһ Тәгалә үз урынына вакыты җиткәннән соң куеп бара да шуның белән вәссәлам булып бара. Бөтен эшләр. Рәхмәт, Рөстәм хәзрәт. Рөстәм хәзрәт, тапшыруыбызның ахырына фәлсәфи сорау әзерләдем. Ул шулай яңгырар. Мәркәзебезнең баш имам мөхтәсибе, Казан шәһәренең Куддус мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин. Ул кичә нинди кеше иде дә, иртәгә нинди кеше булу турында хыяллана. Бераз уйлап җавап бирмәссезме икән? Бу мәсьәлә әлбәттә миңа биректән караганда ансак мәсьәлә. Әлбәттә мин үземнең шәхсиятемә килгәндә, мин үземне каршылыклы шәхсият
күрәм. Үземә караганда, миндә ике табигать үземнең эчемдә көрәшә. Дөрестән дә минем асылымда мин кырыс кеше. Табигатым белән кырыс кеше, ләкин гомер буе шул кырыслыгымны җиңәргә тырышып яшәдем. Әлбәттә, элек ул авыррак бара иде. Хәзер әллә еллар үткәнгә күрә, әллә яшем җиткәнгә күрә бераз җиңеләйде кебек, кырыслыгым бетте кебек. Ләкин алданырга да ихтимал кеше үзенең табигатендәге шул кырыслыкны җиңдем дип алдану да ихтимал, ансын да күз алыйм. Әлбәттә, киләчәктә мәрхәмәтлек һәм дин мәгърифәтенең гәүдәләнеше яки чагылышы яки балкышы булырга насыйп булсын дип өметләнеп калам. Рөстәм хәзрәт, бүгенге тапшыру һәм биргән җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бергә бер тапшыруының бүгенге чыгарылышында біз Казан шәһәренең баш имам мөхтәсибе, мәркәзебезнең Куддус мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Вәлиуллинның тормыш һәм дин юлын өйрәндек. Әйе, әлеге юлда кызыклы вакыйгалар да, гаҗәеп тарихлар да байтак булган икән. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз иншаллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.